Гомумән без Гөлфинә белән бик күптәннән таныш, 5 ел инде бергә укыдык, яшәдек общежитиедә. Һәм бу идея дөресен әйткәндә инде 3 ел элек туган иде, чөнки без татар филологиясында укыдык. Һәм укыган дәвердә ниндидер әсәрләрнең, татарча әсәрләрнең онлайн форматта булмавы, гомумән аларның ниндидер кыскача эчтәлекләре булмавы, аларның гомумән яшьләр өчен булмаган формат булмауы безне бик тәргиш бирде моны эшләргә. 3 ел инде бу проектны уйлап йөрдек. Менә бүген бу форумнан соң презентовать итәргә булдык. Без җиңербез дип уйламаган идек. Һәм әйе, бу шундый зур тәргиш, без эшләячәкбез, алабырса барысы да булачак. Әле идеялар бик күп. Һәм бу безгә тәргиш булачак. Менә кыскача гына ул проектта татар әсәрләрен сез онлайнда ничек итеп тәкъдим итәсез? Беренче чиратта әйтеп китәргә кирәк, кыскартылган эчтәлекләре, мәсәлән, инде башка тел әдәбиятларында инде андый сайтлар күптәннән эшләп килә. Без белгәнебезчә татар теленең мөһим һәм шундый романнары, әсәрләре бик күп, ләкин аны укучылар укымый. Без аны укысын өчен шундый бәлки кыска эчтәлекләрен биреп, алар бәлки кызыксынып китеп, аның онлайн форматларын булдырып, ул китапларны аннары ул әсәрләр буенча актуаль темалар, актуаль мультимедиа, актуаль мәкаләләр барысын бер сайтка туплап, шундый зур бер татар әдәбияты хрестоматиясе җыелмасы эшләячәкбез. Татарстаннан тыш булган милләттәшләребез өчен шушы сайтка кирип, әсәрләрне уку мөмкинлеге булачак. Димәк, Россиядә, шулай ук бүтән илләрдә яшәгән милләттәшләребезнең бит китапханәләре юк, татар телле. Шуңа күрә сайтка керәләр дә, теләгән әсәрләрне укыйлар.